Һавада бәйрәм исе. Ык буена берсеннән-берсе матур егет-кызлар төшә. Әйтерсең лә, патша һәм патшабикәләр. Бу елны мөстәкыйльләр бирдек инде, экзаменнар дисәң инде. Общество, история, урыс теле һәм математика базовыйдан бирдек. Нәтиҗәләр хә килеп җитте уже. Аллага шөкер, югары балларга гына бирдек бөтенебез дә, бөтен классыбыз белән. Алла бирсә, Чаллы пединститутына керергә иде. Унберенче классны районда быел 68 укучы тәмамлады. Шуларның унсигезе, уку алдынгылары. Район башлыгы аларга медальләр тапшырды. Медаль югары уку йортына кергәндә баллар өсти. Һәм баллар башка абитуриент белән бертөрле булган очракта, медальле кешегә өстенлек бирелә. Бер яктан сезнең өчен сөенәбез, каядыр сезне алда матур тормышлар көтә, укулар көтә, ниндидер икенче җиңүләр көтә, әйме? Ә без монда әзрәк моңсуланып калабыз. Чөнки безнең йолдызларыбыз, безнең спортсменнарыбыз, безнең олимпиадаларда катнашып, матур иттереп, бөтен бәйрәмнәрдә катнаша торган улларыбыз, кызларыбыз Инде инде бүтән алар мәктәп балалары түгел. Уку алдынгысы, спортчы, активист Шамил Баяновны аерым билгеләп үтәргә кирәк. Ул химия буенча бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыйды. Бу район тарихында беренче тапкыр. Бәйрәмдә Шамилнең химия фәненнән укытучысы Венера Семенова, әти-әнисе дә хөрмәтләнде. Мин белдем аны үзем, әле пока беркемгә әйтмәгән идем. Телефонга ачып карадым, күрәм 100 дигән сан. Мин тегендә уйлап торам инде. Әле нәрсә бу? Потом гына где-то 5 секундтан соң гына барып җитте башка, акырып чиный башладым инде почти. Мин, например, теге елның азагында уйлап торайым, мин анда бик азак балалар җыям пробный вакытында һәм уйлап торайым. Әле, может, химия бирмәскә, авыр бит бу, мин бирәлмичәкмен дип уйлап торайым инде. Ә потом әкренләп теге уйладым да, ә может әзерләнеп карарга. Инде әйберләр алдым инде, курслар и так далее. Теге әзерләнә бара саен, потом уже әкренләп информация башка керә башлады. Аннан соң инде бөтен нормально бара бит бу дип уйлап куйдым инде. Шушы көннәрдә Шамилнең биология фәненнән дә 100 балл җыйганы билгеле булды. Укытучысы Ләйсән Бариева. Егетебездән шәп табиб килеп чыгар дип ышанабыз. Лицейның тугызынчы классын бетердем. Әйбәт кенә имтиханнарны бирдем. Уйлыйм Чаллыга китергә, ГПУ, Камский строительный. Бөтен унберенче классларны бүген бәйрәмнәре белән котлыйм. Ну, бүген минем яраткан кызымның выпускное. Мин бүген аңа килдем, менә поддержка өчен. Ул үзе гимназиядән выпускаться итә, мин аны аның өчен кайгырам, аның киләчәге өчен. Бәйрәм кичәсендә ГТОның алтын тамгасына ия булучылар да бүләкләнде. Мондый билге югары уку йортына кергәндә баллар өсти һәм аңа ия булган студентлар югары стипендиягә дәгъвалый ала. Район үзәгеннән тыш чарада Михайловка, Күбәк, Татбүләр мәктәпләрен тәмамлаучылар да катнашты. Авыл мәктәпләрендә укучылар саны аз. Татбүләр мәктәбеннән, мәсәлән, ике генә укучы чыгарылды. Имтиханнар тәмамланды, нәтиҗәләре билгеле. Хәзер чыгарылыш сыйныфлары өчен Тагын бер җаваплы этап, югары уку йортларына документлар тапшырыр вакыт. Ләйсән Сабирова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.